Тілі дә мәнле, жырлары да ямлы. Ул үз юлы медицина өлкәсеннән башлап җибәрә. 16 ел буе кастильянчы булып эшли. Ике баласын тотып бер нәрсәсез урамда басып калган чаклары да була. Тик эшмәкәрлек барысын да тәртипкә китерә. Бүген ул үздереп җырлый, үзенең яраткан җырларын иҗат итә һәм әлеге тормышта үз юлын узак эзләгән ханым ачыктан-ачык әңгәмәгә әзер. Серләрен ачар микән? Менә хәзер беләбез. Әйдәгез, рәхим итик. Тапшыруны төшерүдә күрсәткән ярдәме өчен Сәйдәш мәдәни үзәгенә рәхмәтебезне белдерәбез. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Ачыктан-ачык әңгәмәне башлап җибәрәбез. Бездә бүген кунакта Башкортстаннан килгән танылган автор башкаручы Зарема Әюпова. Хәерле көн, мөхтәрәм кунагыбыз. Хәерле көн, исәнмесез. Зарема ханым, сез инде бүгенге көндә 400-дән артык җыр язган танылган автор башкаручы әйтеп китте. Шулай ук сезнең әле 5 аудио җыентыгыгыз, 5 клибыгыз бар. Тик булар бит әле барысы да тиз генә килмәгән. 20 яшьлек Шәфкать Туташыннан бүгенге көндәге шушы танылган 400-дән артык җыр язган автор башкаручыга ничек үсеп җиттегез? Катлаулы юл булдымы бу? 20 яшьлек Шәфкать Туташы булганда мин әле җырлар да, шигырьләр дә язмый торган идем. Мин бары тик үзешчән җырчылар конкурсында, концертларында катнашып йөрдем һәм эшләп йөрдем. Шафран курортында иде бу хәл. Шуннан соң инде 2 ел эшләгәннән соң тормышка чыгып, ирем белән Уфага килдек яшәргә. Ирем Уфаныкыя. Торырга урын булмагач соң инде мин шушы медицинаны калдырдым шул вакытта. Вакытлыча дип кенә бер общежитиегә кастильянчы урнаштым. Вакытлыча гына дигән дип уйлаган фикерләр дөрес булмады, ул 16 ел ярымга сузылды. Менә шул эшләгән вакытта мин үземне кеше язмышы яшәгән кебек хис итәдем. Ул минеке түгел. Мин бу тормышта икенче юлда булырга тиеш идем. Менә әйтерсең дә мин удашкан кеше кебек. Үземне эзләп карыйм. Төрле ниләрдә бәйләм, кружогын, укып чыгам бит бәйләмгә дә, тегүгә, шуннан соң инде косметология курсларын бетерәм. Шуннан колледжны бетердем финансовый, шуннан институтны бетерәм. Мин үземне эзлим. Юк, булар берсе дә минеке түгелләр. Шул тиклем менә 16 ел гына эзләнеп, мин хәтта шигырьгә сабыштым. Мин аритмия белән шигырь башладым. Минем аритмия ел саен мин гарнизонда ятайм. Менә шуңа күрә әйтәсем килә, һәр кешенең бу тормышка килеш үз юлы бар. Ана шул үз юлын тапмаса, кеше бәхетсез була ул. Үз юлын табырга тиеш. Шуны әйтеп, 16 ел гомер үтеп китте. Иптәшем мәрхүм булды. Мин инде теге балаларны бит инде ул кылдавчык, нейне зарплатасына хезмәт хакы белән үстерә алмыйм. Шуңа күрә уйлый торгаштан эшкуарлык белән шөгыльләнә башларга дигән фикергә килдем. Нидән суд алып, зурына сумманы алып, мин үземә магазин ачып җибәрдем. Һәм ярты елда үтмәде, белер-белмәс көе эшли башлагачтан банкрот булып, шул судын түләр өчен булган бүлмәне сатып, балаларым белән анда торып калдым. Мен шушы вакыйга турында тагын аерым сорап китим әле. Чынлап та бик кыен вакыт шулай бит. Әле бу вакытта сезгә әтиегез төшегезгә дә кергән мәрхүм әтиегез. Ничек шушы кыенлыкларны җиңеп чыга алдыгыз? Ике бала белән, ике бала белән. Мин әле аны туганнарыма да сөйләмим, берсенә дә белдермим. Беренчедән оят үзем өчен. Мин бит инде эшкуарлык белән шөгыльләнәм дип үземне ничектер менә дип мин үземне дигән хис иткәнем, булдыра алам дип. Икелеп чыкты булдыра алмыйм икән. Туганнарыма да беркемгә дә әйтмәдем. Төннәр буе, көннәр белән уйлый торгаштан инде менә үземә ничектер әйтим. Үземә установка куйдым дим инде менә. Менә барыбер яхшы булачак, башкача булуы мөмкин түгел дигән установканы үземә куйдым. Бәлки шул ярдәм итте микән инде. Шуннан соң шушы чорда миңа әтием төшемә керә. Әтием әйтте, миңа бер пачка акча суза әтием. Ул әйтә, миңа син кызым койдырма, синең бар да булачак ди. Менә шушы төшкә мин шул тиклем ышандым. Әллә шуның өчен микән инде нигә гел дигән менә деловой кешеләр сорый башлады миңа. Алар белән сорашкан бит инде ни турында сөйләшәбез, эш турында. Алар миңа әйттеләр, менә син менә бу елдан барып кара, син менә бу елдан барып кара дип. Шулай дип эшләрне үзгәртә торгаштан сәүдә белән заниматься итә башладым.
Ләкин тормышыгызда балаларыгыз бер кемнән дә ким хур булмасын дигән Менә кагыйдә ул тормыш менә девизыгызга әйләнгән. тормыш иптәшем үлеп китте бит инде, мәрхүм булды инде. Шуннан соң зарплата хезмәт хакына әлбәттә ике баланы үстереп булмый бит инде. Балаларым минем кеше арасында ким хур булмасыннар дигән уй минем девизыма әйләнә, тормыш девизыма. Шуның өчен мин шушы школалыкка кереп киттем дә инде. Кереп киттем дә, ничек кереп киттем, шулай килеп чыктым инде мин. Ана шул девиз белән мин кайда гына батмадым да, кайда гына янмадым. Балаларыгыз илһам көче биреп торамы иҗатта да Зарима ханым? Менә балаларым әлбәттә илһам көче бирәләр. Без нинди генә эшләсәк тә, балалар белән без утырып сөйләшәбез. Киңәшләшеп утырып сөйләшәм мин алар белән. Мин һәрбер сүземне аларга сөйлим. Алар сезгә киңәшчеләр дә Киңәшчеләр дә алар миңа, алар миңа зур киңәшче. Зур бәхет. Зур киңәшче. Тормыш юлы Зарима ханым чынлап та җиңел булмаган. Тик шулай да бүгенге тормыш биеклегеннән карап, буларның барысы да автор башкаручы иҗат өчен файдалы булуын аңлыйсызмы? Әлбәттә, менә әгәр дә мин шушы авыр юлларны үтмәсәм, мин бәлки җыр яза башламаган булыр идем. Шул менә. Чөнки менә шул иң катлаулы вакытта мин кинәт кенә шигырь яза башладым. Көйләр яза башладым. Башта мин аңа аптырыйдым. Аннан соң инде көннән-көн көндә җыр язам. Башта инде үземнең шигырьләрне яздым. Шуннан соң инде авторлар үзләренең шигырьләрен тәкъдим иткәч, аларның шигырьләрен яза башладым. Шуннан соң менә шушы авыр, менә шул катлаулы юл минем өчен бик зур файдалы дип уйлыйм. Мин рух яктан үстем. Вот менә бәхет, ул бәхет бит ул менә материальный ценность түгел, ул духовный ценность. Русча әйткәндә, шулай бит, Мин бәхетнең нәрсә икәнен аңлый башладым. Бәхет бит ул теге тулайым бер әйбер түгел бит инде. Ул бары мизгелләрдән тора. Менә шул бәхет мизгелләрнең бәхет дип тану, ул үзе бер бәхет бит әле. Менә мин шуны танырга өйрәндем. Шулаймы? Шул бер бәхетегезнең кичкенә генә әле, шул сезгә җырлар язу сәләте килеп төшү, бу хәл көтмәгәндә генә булган бугай, башта әле туганнарыгызга әйтергә читенсенеп тә йөргәнсез дип беләм. Мин башта әйтмәдем, берсен дә, чөнки ул безнең семьядан тыгылган хәл юк бит инде. Сәер дип уйларлар дидегез. Ышанмаслар дип уйладым ничектер менә. Минем бер апам гына шигырь язадыр, башка гаиләбездә алай шигырь язган кеше юк бит инде. Баштарак әйтмичә йөрдем. Шуңа җырлап күрсәтәм. Сеңелемә җырлап күрсәтәм. Мин бирәк тә менә сеңелем белән шушы турыда сөйләштек инде без. Мин аңа җырлап күрсәтәм, әйтәм, син бу җырны ишеткән юкмы әйтәм. Бәлки бу каян ишеткәнмендер. Юк, ишеткәнем юк ди. Көндә җыр язам. Бусын ишеткәнең юкмы? Аның аша гына үткәрәм әйе. Ялгыш бәлки минем күңелемдә берәр кешенең җыры калгандыр дип куркытам. Менә әлдә шулай ул. Җыр язасың да, җырлап күрсәтәм. Берәр нәрсәгә ышанма, берсенә генә ышанмаганмы дип. Шуннан гына җыр итеп чыгарам. Сәләт ничек килеп төште? Кайда ялгышмасам урамда йөргәндә дидегез. Автобуста барганда. Автобуста барганда. Автобуста китеп барам, мин нидер көй җырлыйм, көй көйләп китеп барам. Мин башта игътибар итмәдем аңа. Ниндидер бер көй килде сезгә, шуны көйләп башлады. Мин китеп барам, миңа көй көйлә, менә мин тыңлыйм шул көйне, тыңлыйм да, баштагылар мен онытайм да. Шуннан соң икенче бер көй килә, шуны мин алар ул вакытта диктофон юк иде. Мин аны язам теге бәлки кассетиклар бар иде. Шуңа йөгереп кенә кайтам да шуны язып куям. Шуннан соң инде аңладым инде бейм шигырь язам дип. Шигырь язам утырам да, үземнән рифма дип шигырь языла. Язылган җырларыгызны Зарима ханым, сез ниндидер сатып алучылар эзләп таратып йөрмисез икән. Килсәләр биреп җибәрәсез, килмәсәләр үзегезнең күңел сандыгыгыз. Бу тыйнаклыкмы, әллә чынлап та сез җырларны үзегезнең күңелегез өчен, күңел саулыгы өчен язасызмы? Бу артык кирәкмәгән тыйнаклык дип уйлыйм мин. Чөнки барыбер да җырчылар белән контактка керә кирәк. Мин менә үземнең табигать буенча мин шулай контактка бик кереп бармыйм. Тыйнаклыктырмы, куркаклыктырмы, нәрсә дә бар инде. Әгәр дә инде килеп сораусалар, мин шатланып риза булам. Безнең Башкортстанда җырчылар үзләре язып миңа шушы җырыңны бир дип мин шатланып риза булам. Аннан соң концертларымда алар килеп миңа җырлыйлар. Менә бу эшне алга таба бизнес юлына салып җибәрәсегез киләме? Безнең дә танылган композиторларыбыз бар мисал өчен. Кемдер шуны хисабына гына яшәп ятырга мөмкин. Сезнең дә шушы җыр язу эшенә генә, шуны хисабына гына яшәү юк, андай уен юк минем, юк, андай исәп юк минем, юк. Аның өчен әлбәттә кеше белән аралашырга, кеше белән сөйләшергә, контакт итәргә кирәк, кеше белән иметь итәргә кирәк. Мин андый кеше булмадым, булмаячакмын, мин алай булдыра алмыйм мин. Шуңа күрә менә эшкуарлык минем үземнең иң главный дип уйлыйм мин аны, эшкуарлыгым. Бу иҗат юлы минем, ул минем белән, ул миндә. Минең белән йоклыйм, минең белән торам, минең белән ятам дигән кебек. Ул минем белән яши ул иҗат.
Зарима ханым тамашачылар да белсен әле бүгенге көндә сезнең җырларыгызны нинди популяр башкаручылар җырлый һәм нинди җырларылар. Мен күбесенчә халык стилендә язам бит инде. Минем җырларны менә халык җырларын җырлаучы җырчылар ала. Габделфат Сафин, Айдар Галиев бер җырымны җырлый. Шуннан соң инде үзе Марат Шайбаков, Ришат Галиханов, Фәдис Ганиев, Лилия Бектимирова күпләр инде. Мәртәбәле җырчылар, ул җырчылар алгаштан инде мин биттә горурланам җырларым белән. Чөнки алар бит теге халыкчан җырларын җырлыйлар. Эстрада көйләре мин алай яза белмим иде язмам алай. Иҗат бакчагыз бүгенге көндә бик бай инде. Шулай да анда нинди җимеш җитеп бетми әле сезнең фикергезчә? Минем фикеремчә иҗат бакчам шаулап чәчкә атсын өчен әлбәттә җырчылар җитешми. Менә Татарстанда күпме җырчылар бар. Җырларымны бүгеннән таратып бирсәм дә шаулап гөрләп бакчам үсеп китер иде. Шулай да иҗат кешесе өчен аның иҗатына иң зур бәя нәрсә ул, Зарима ханым? Минем уйлавымча, ул бәя әлбәттә инде кеше исем бирелсә, бит исем бирелсә, но минем уйлавымча, иң зур бәя иҗат кешесенә, әгәр дә аның җырын халык кабул итеп, кабатлап җырласа. Менә шул халык теленә керсә, менә шушы синең иҗатыңа зур бәя һәм уйлыйсың инде. Димәк, мин тиккә генә язмам икән. Тик минем иҗатым кемгәдер кирәк икән дип уйлыйсың менә шулай. Зарима ханым, ниндидер җырлар халык белән дә аралашып, халык арасында йөрүдән дә туаламы? Ниндидер берәр гыйбрәтле хәл күреп кайттыгыз ди. Күңелегез нәрнәтте ди, бер җәмгыятьтәге хәл, урамдагы хәл. Менә андый алай миндә андый бар дип әйтә алмыйм мин. Юк. Әгәр дә мин тетрәндергеч шигырь ишратсам, язалар менә Радик Хакимҗановның Кортлар йорты дигән шигырын биргән ел миңа. Менә шушында, менә шушы җырым туды, менә шушы шигырьне укыгачтында. Күбесенчә мин башта көйләр язам. Мин башта көйләр язам да диктофонга язып куям да шуңа темалар эзлим. Әгәр дә инде шигырьдә мин әгәр дә теге күңелне бер җирен авырттырып, шимттереп ала торган бер җөмләсе генә булса да, менә шуннан соң җыр туа, шулай гына. Баштарак мин нинди шигырь кулыма шырый, алдыма шырый, мин шуңа яза торган идем. Теге җыр булсын өчен. Сүз алып, хәзер әйтмим мин шагыйрьләр җыр биргәндә дә мин әйтәм, мөмкинме шуны үзгәртергә, шул җырны үзгәртеп бирергә мөмкинме димән. Әгәр дә мөмкин дисәләр, әлбәттә мин аны үземә үзгәртеп бирәм. Ничек кирәк? Менә мин күңелемә ничек кирәк, мин шулай үзгәртәм аны. Урыннары белән алмаштырсаң да мәгънәсе үзгәрә. Җырда, шигырьдә, чөнки шигырьнең мәгънәсе булса, ул бит шигырь бит ул барыбер да. Аны җырның һәр обороты белән, һәр теге нотасы белән теге нине чәчәкне раскрывать иткән кебек, шушы сүзләрне бит раскрывать итеп бирәсең. Ки белән ки шундый килеп чыга, әгәр дә шигырьң мәгънәле булса. Шигырьләр иҗат итү әлбәттә сезгә бик якын һөнәр, чөнки танылган басмаларда бермә-бер шигырьләрегез дә басылып килә. Кайсы авыррак тудырыла сезнең өчен? Шигырь язумы, көй язумы? Көй язу минем өчен ул җиңел дип әйтмим мин аны. Көйне язып була, аның бит көйнең бит изюме кысылырга тиеш. Аны көйнекне уны язып утырырга була ул. Ул миңа җиңелрәк бирә әлбәттә ки. Шигырь өчен миңа ниндидер бер ситуация кирәк. Менә шушы ситуация килеп чыкса, мин шуның эченә кирип кенә утырам да шушы образга димме. Шуннардан язып кына куям. Булай торып, көндә утырып шигырь язмыйм мин, юк. Миңа ул анысы нирәк котлаулырак. Халыктан тәнкыйть ишетәсезме? Хай бу җырым мәгънәсез булган, хай бу җырым бик әйбәт булган, һәм ничек кабул итәсез үз адресыгызга булган уңай һәм тискәре тәнкыйтьләрне, Зарима ханым? Менә Аллага шөкер, миңа килеп әйткәннәре юк, укыганым юк. Бәлки мине ишеттермиләрдер. Мин теге әйтәм бит, кеше белән бик аралашып яшәмим. Булай ишеткән Аллага шөкер. Алай тәнкыйть сүзләрен ишеткән юк. Әгәр дә инде булса, мин аны кабул итәм, чөнки ул бит тәнкыйть, алар бит аны дөресен әйтәләр. Кирәк, аны бит димәк дөрес түгел, димәк алар әйткәннәр икән, алар дөрес әйткәннәр. Шул җирендә ялгыш бар икән, аны төзәтеп җибәрәсең. Шулай бит. Мәгънәсез икән, димәк мәгънә кертергә кирәк. Хаталарны җиңелдән төзәтәсезме тормышта, иҗатта? Бик авырмы хаталарны төзәтү? Зарима Юбова. Нинди хата? Кайбер хаталарны бәлки төзәтеп тә бетереп булмый. Тормыш хаталарын. Тормыш хаталарын үзгәртеп булмый. Ул бит үтеп киткән хәзер, аны кире күтәреп булмый. Үткән инде. Ну шушы хатаны кабаттан мин инде шул эшкуарлыкны алам инде. Менә миннән дә бер мәртәбә нигә баткамын икән, нигә бурышка. Икенче кабат мин эшләмим бит менә.
Теге хатаны булганын инде төзәтеп булмый инде. Бурычны кайтарасың да. Иҗатта була. Ялгышмасам, кайбер җырчылар уңышсыз чыккан клипларны да икенче тапкыр төшереп карыйлар. Андый чираклар. Мисал өчен, шундый хаталар. Сездә ничегрәк? Мин алла итеп икешәр мәртәбә төшергән юк, мин теге ничек дип әйтим инде. Клипларда күп түгел бит инде, минем 5 генә инде. Минем инде в основном теге концерттагы ниләр җырлар. Ялгышлар була инде аларны теге мин үземне карыйм да инде, менә шул җирендә шулай кирәк ия. Менә бу җирендә кирәк ия. Мин үзем бик үземә тәнкыйтьлемен мин. Үземә бик тәнкыйтьлемен дигән инде ансызны авыр хәлансы. Юк. Аны күнемен тәнкыйтьлемен. Сезнең иҗатыгызның иң кайнар ноктасында без инде әңгәмәбезнең беренче өлешен тәмамлап рекламада карап узыйк әле. Бездә реклама.